Hayırlı gün, isəmisiz, hürmetli raydaşlar. Bizning bugun Tilash Info мәгълүмат үзәгендә кунакта 38 ел бергә гомер итүче Tilash авылыннан Наис һәм Зәйтүнә апа Салиховалар. Исәмisiz. Siz менә ничек таныштыгыз икән? Шул турыда сөйләп китегез әле. Мин үзем дигән сакызыннан төпчәбашым белән. Безгә медицина работнигы булып сакызга килде. Siz okudan soң килгәнсез. Мен okudan соң килдем апрель айында, 1 апрельдә эшли башладым медпунктта заведующий ФАП булып инде. Мин инде исәбем безне бит инде вакытта по направлению җибәрәләр. Ишел инсан вакыттан тумнан хәле килдем. İşte şul ne sorup neşlegəş də мен qoytub bitirmin degan oy bilə kildim мен дөресен әйткәндә. Һәм 2 ай буе мен безнең анда мин квартирада тора идем. Клуб каршыбызда гына музыка яңгырап тора инде. Мин клубка да 2 ай буе чыкмадым. Нарсын күрше кызы мен алып чыгып китте клубка бер көн 2 айдан соң. Мин решеткәгә сөялеп кенә басып торам. Шушы Наис дигән кеше мине тансыга чакырды. Менә шуннан җиреп тә киттек. Безнең танышу шулай булды. Значит, мин аны үлем иде күзәтеп йөргән инде дип. Ярар, аннары сезнең менә берничә буын килеп чыга инде әтиләр. Bunlar bu kadar buğun. Балалар, унаклар. Шәҗәрәгез юкмы хәзер бит инде күп шәҗәрәгез бар. Ничә буыннан да сезнең күрсәтүләр. Анда где-то bir 18-20 yıl vardı bu. Bize zor kартина şöyle анда birisi yazılgan. Безнең менә минем кулымда Сөембикә журналыннан килгән Баргайлыкта үрнәк алыгыз республика бәйгесенең рәхмәт хаты. Салиховлар гаиләсе бүләкләнә дигән. Безнең алар белән очрашуыбыз юкка түгел. Менә шушы безнең рәхмәт хаты очраштырды бүген. Сез бу бәйгедә ничек катнаштыгыз? Шул турыда да әйтеп китегез әле. Сөембикә журналыннан безгә телефоннан чыктылар. Сезгә килсәк буламы дип инде. Синде Урта куркып калгансыздыр. Урта куркып калды. Аннан соң киләбез дигән кешегә инде килмәгез дип әйтә торган хәдәт юк инде безнең. Килерсез, килегез дидек инде. Алар кайчан киләселәрне әйттеләр инде. Шул килделәр. 2 мәртәбә килделәр алар. 2 мәртәбә килеп киттеләр алар. Карточкаларга төшереп инде. Шушы шәҗәрәнендә кирәк. Шәҗәрәнендә карадылар алар. Сораулар биреп шәҗәрә битләр инде. Менә алар безгә шушындый миссияны дип әйтим инде тапшырдылар. Рәхмәт хатын сезгә зурлап тапшырырга. Сезгә инде буны тапшырабыз. Истәлек булып, итүрегездә сакланыр дип булабыз. Тагы да шулай бәйгеләрдә катнашыгыз. Гаиләләр катнашында безнең бик күп республика конкурсларда үтә. Менә гасырлар авазы дигән бәйге бәлки анда да катнашу насип булыр. Сезгә моны тапшырып китәм. Рәхмәт ясый. Bizim İsmailay şişsi de olsa indi. Moskvada bizim şurada okuda şurada kaldı. İkincisi indi Российская академия правосудия bitirip пока bizim bilatра. Üçüncüsü тоже bizim bilatра. Nişe onuk var idi sizin? Onuk yok. Bizim bağlardan tırtan 2 priyomlu kızlar var hali. Dalarda hakiyevde alanın komitesini okuyor. 9 buldu. Alo bu bana bu konец стоит. Ya şulay bulsun. Şulay bulsun iyi. Hem de şulay uzak indi 38 yıl yaşawınızın sırrı neydi diп uylıysiz? Мен уйлыйм инде сабыр итә белүдә дип инде. Сабырлык кирәк, тормышта сабырлык кирәк. Хәзерге яшьләргә дә әйтәм менә сабыр булсыннар, түзем булсыннар, теге авырлык үтә, ул авырлыктан соң җиңеллек килә. Дуслар, инде иңгә куеп бергә матур гомер кичергән Салиховларның алдагы көннәрендә дә матур тормыш, бар канатлар, балаларның игелеген күреп яшәргә язсын дигән теләкләрдә калабыз. Тагы да әле сезнең белән очрашырга язсын. Амин.